Тайсырның 100 еллыгын ничек бәйрәм ителәчәк? Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребездән нәрсә көтәләр? Һәм Рөстәм Миңнеханов узып баручы елда булган вакыйгаларны ничек бәяли? Татарстанның Мәскәүдәге вәкиллегендә төбәкләрдәге медиа-клуб җитәкчеләре белән очрашуда сүз шул хакта барды. Президент белән очрашуга журналистлар гына түгел, башка һөнәрияләр дә килгән иде. Рөстәм Миңнеханов Татарстанның үсеш планнары һәм ел нәтиҗәләре белән таныштырды. Тулырак алдагы материалда. Татарстан Республикасы җитәкчелегенең Мәскәүдәге яңа ел алды очрашулары гадәти чарага әйләнде. Татарстанның Мәскәүдәге даими вәкиллеге каршындагы медиа-клуб утырышында катнашучылар хәзер федерация башкаласында яшәүче чыгышлары белән Татарстаннан булган, республикабызда уку йортын тәмамлаган, хезмәт юлларын башлаган милләттәшләребез. Добрый вечер, хәерле кич барыгызга. Катнашучыларның күбесе өчен татар теле туган тел, калганнарга өйрәнер өчен мөмкинлек бар. Мисал өчен информ ресурс ярдәмендә инде 1 елдан артык Эхо Москвы федераль радио дулкын аша Максим Курников авторлыгында «Говорим по-татарски» тапшыруы чыга. Мы решили показать людям, которые никогда думают, что никогда не знали татарских слов, татарских выражений, что на самом деле о них много знают, что у нас такое взаимопроникновение культур, что мы употребляем эти слова и просто этого даже не замечаем. Ну и, в общем, как нам кажется, у нас получилось, уже больше года эта программа выходит. Татары говорят, здесь замечательная поговорка, Кунакларны Татарстан журналистлар берлеге рәисе, Яңа гасыр телерадио компаниясе генераль директоры Илшат Әминов та сәламләде. Тайсырның 100 еллыгы һәм әлеге истәлекле дата уңаеннан телевидениедә башкарылачак эшләр белән кыскача таныштырып узды. Я хочу сказать, что мы всегда открыты к сотрудничеству. Я очень рад, что наши связи сохраняются. Каждый человек, который сидит в этом зале, достоин отдельного документального фильма. Сколько у нас работы впереди. Президентка журналистлар тарафынан сораулар да күп булды. Татарстан Яңа гасыр каналының Мәскәүдәге бүлеге җитәкчесе Динә Газалиеваны Татарстанда Россия президенты Владимир Путинның милли проектлар буенча йөкләмәсе үтәлеше кызыксындырды. Как вообще в республике идет реализация национальных проектов и тем более в свете столетия? Дуслар чаралашу әкрен генә рәсми төс алды. Татарстан президенты милли проектларны тормышка ашыру хакында тәфсилләп сөйләде. Они ставят очень серьезные задачи. Это, в принципе, мы должны за эти 5 лет изменить страну. А те параметры, которые заложены, ну, некоторые говорят, что это невозможно. Невозможных задач нет. Должны быть очень сложные задачи и должны быть люди, которые могут эту задачу решить. Президент фикеренчә тагын бер җитди мәсьәлә 60 меңнән артык үз мәшгуль кешеләрне теркәү. Төбәк әлеге федераль проектта беренчеләрдән булып катнашты. Киләсе елда бу тәҗрибә Россиянең тагын 19 өлкәсендә гамәлгә ашырылачак. Татарстан президенты торак төзелеше буенча да фикерен җиткерде. Казанда ул бары тик комплекслы рәвештә инфраструктура һәм социаль учреждениеләре белән бергә тормышка ашырылачак. Бөек Ватан сугышының 75 еллыгы уңаеннан Татарстан башкаласына хезмәт даны шәһәре статусын бирү фикерен чарада катнашучылар кайнар алкышларга күмде. Мы считаем, что экономика республики стабильная, все, что мы наметили. Вот я в рамках визита нашего президента Владимира Владимировича 50-летия КамАЗа, значит, я ему доложил, какие программы, значит, только социальных программ где-то на 40 миллиардов, дорожных программ на 35 миллиардов. Это только все, что связано с бюджетом. И есть еще внепрограммные наши инвестиции. Татар әдәбиятын башка телләргә дөрес һәм профессиональ дәрәҗәдә тәрҗемә итүче белгечләргә ярдәм күрсәтү турында да фикерләр яңгырады. У нас есть прекрасный федеральный университет. Мы готовы организовать целевые группы, даже вот по журналистам, по вопросу подготовки специальных этих у нас есть целые программы. Такую же целевую программу мы сделаем, я такое поручение дам, значит, чтобы мы готовили людей, которые могут правильно, ведь не только надо со смыслом перевести, не только слова подобрать, а это очень такая тонкая работа. Киләсе елда булачак халык санын алу буенча да сөйләшүләр булды. Рөстәм Миңнеханов бу чарада актив катнашырга чакырды. Я думаю, вот наполовину татарин, наполовину это быть не может. Человек должен определиться. Он башкирин, значит башкир. Татарин, татар. Русский, значит русский. Чувашин, чувашин. Мое мнение такое. Очрашу концерт программасы белән дәвам итте.
Гүлия Садыкова, Дина Газалиева, Тотарлар, Мәскәү.